Жайның бірінші ойы тамамланып келе, bu ise Qozan театрларының сезонларын ябу вақты деген сөз. Шушы көннәрдә Кариев театры 33-ші театраль сезонын япты. Ул көне тамашачылар спектакльдән тыш алма белән дә сыйланды. Ни өчен алма икәнен хәбәрчебез Мөршидә Җихан белеп кайтты. Бер артлы тамашачыларга премьералар тәкъдим итү, конкурс, фестивальләрдә катнашу, февраль айында яңа директор билгеләнү булар барысы да Кариев театрының 33-нче сезон яңалыклары. Театр дөньясына килгәндә ул һәрвакыт бала чактан минем яраткан дөньям иде. Минем әнием мәктәптә драм кружок җитәкчесе иде һәм мин анда шул рольләрне уйнап, хыялланып үстем һәм театр училищесына укырга керергә дә барырга дигән теләк бар иде, ләкин әтием миңа әйтте: "Вера, мин кинолар алар гасырга бер генә туалар, шуңа күрә минем ул хыялым чынга ашмый калды, ләкин ничектер шулай килеп чыкты. Театр мине гел тартып торды, үзем дә театрга гел йөреп тордым һәм менә инде язмыш хәзер шулай итеп Кариев театрына китерде." Ә хәзер премьераларга күзәтү ясап үтик. Корт фәлсәфи комедиясендә сүз милләт турында, кешенең ичендәге күңелендәге корты турында бара дип белдергән иде режиссер Ринат Аюпов. Озын-озак балачак спектаклен карагач, Рүзәл Мөхәммәтшин Мостай абыйның иҗатына хас булган матур, сыгылмалы, саф, чиста авыл телен ләззәтләнеп тыңлап утырдым дип бәя бирде. Мио минем мио, Тылсымбикә гаилә белән килеп карый торган гаҗәеп матур әкиятләр булса, яратып туя алмадым да Кариев театры артисты Халидә Сыңгатуллина тамашачы алдына Сәхип Җамал Гыйзатуллина Волжская образында чыкты. Бәхетле көнем татар авылында узган бер көнне тасвирлады. Анда күпләр үзенең бәхетле көнен танып ала алды. Габдрахман Әбсәләмовның тууына 110 ел тулуга һәм шушы әсәрдә сурәтләнгән табибә Гөлшаһидәнең прототипы профессор Рәйсә Абдрахманованың якты истәлегенә багышланган Ак чәчәкләр кебек спектакле бик күп тамашачы күңеленә, табибларга мәдхия буларак кирип калды. Аның авторы Равия Мөхина, аның монда бездә катнашуы, бездә килүе үзенә күрә бер уровеньне күтәрү дәрәҗәле итте. Тагын да бер искә күтәрде безнең театрыбызны. Ул инде шыгырым тулы заллар белән үтте. Ничә бер әле менә соңгы тапкыр 17 тапкыр уйналды ул спектакль. 30 көннең бер бәйрәме дигәндәй театр тугры тамашачысын сезон дәвамында хезмәттәшлек иткән гаммәви чараларны да билгеләп үтте. Аларга рәхмәт хатлары тапшырды. Без монда еш кына йөрибез, балалар белән йөрибез менә, сеңлем белән без монда гаиләләп киләбез. Бик күңелле, бик ошый. Һәм башка театрларга да йөрибез, гомумән татар театрларына йөрибез инде. Барлык тамашачыга бөтенлек һәм мәхәббәт символы дип күчтәнәчкә артистлар алма өләште. Шушындай алмалар таратылып чыкты. Ул юкка гына түгел, сез спектакль барышында ул алманың хикмәтле икәнлеген күрерсез. Сезон ябылса да, Кариевлылар ял итәргә ашыкмый. 3-нче бөтен Россия милли театрлар һәм 4-нче халыкара балалар фестивальләрендә катнашырга әзерләнә. Бүген сезонны япсак та, ничектер минем сезонны яңадан ачкан кебек. Чөнки мин күрәм, сез яңадан безнең белән. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.